Җәй көне кояш кебек сап-сары чәчәктә утырган рапс кырлары бүген өлгереп җиткән. Көннәр аяз торганда комбайннар үсемлекнең кузагында җитлеккән орлыкны җыя. Әлеге техник культура район кырларында 4346 гектар мәйданда үстерелгән. Гектарыннан 20-25 центнер уңыш чыга. Рапсның сугуның агрофирма Восток алып бара җыгып, еккан килеш инде, ә агрофирма Зәй белән агрофирма Зәй шикәре агрофирмалары алар басуларга дискация ясадылар. Менә күреп торасыз, басу да монда кипкән, корыган. Рапсның корылыгы 7% тәшкил итә. Бу самый оптималь сроклар инде. Зәй шикәр агрофирмасы механизаторы Гыйльметдин Файрушин New Holland комбайнын иярлей. Моңа кадәр язгы чәчүдә катнашты, хәзер техник культураларны суктыра. 8 ел Нивада эшләдем. Менә монда дүртенче сезон эшлим инде Нихологта. Болай уборкалар әйбәт бара, запчастлар әйбәт. Рапсны азык-төлек тармагында кулланалар. Бүгенге көндә аның 1208 гектары суктырылган. Аграрийлар көннәр коры торганда уңышны тизрәк җыеп алуны максат итеп тырышалар. Май ясау өчен җыелган уңышны Чаллы элеваторына озатачаклар. Адилә Борһанова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.